Qozon Siley. Edebiyatımız sahifeleri degan sikldan şirattagı tapşırığımızı başlayız. Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizin ihtibarga görünekli nefis söz ustası Ayrat Arslan okuğunda Galimjan İbrahimov'ның Tabiat balaları degan hikayesini takdim etamiz. Мен 21 яшьтәмен. 3 атым, 2 сыйырым, 10 баш сарыгым бар. Үткән көз үйне дә сипләтеп, 6 пычмаклы ясаттым. Шуңар дип баярдан урман алган идем. Кыш буена утынын ягып рәхәтләндек, аның өстәвенә ваграк булса да 47 бүрәнәсе калды. Насип булса тагы 1-2 имән багана алып, киләсе көзгә капканы яңадан эшләтергә, кичерәк булса да келәт салдырырга исәплим. Аннан соң тик мунча кала. Заманы белән ансы да булыр әле, Алла буйырса. Авыл җирендә безнең кебекләрне урта хәлле, ару көн итә дип сөйлиләр. Шуның өстенә үзең дә ялгыз булгач, син инде теләсә кемгә башкыда җибәрсәң дә, сүзем кире кайтыр дип шикләнмисең. Җамалый карт тирә-якның ару адәмнәреннән иде. Ул да әле бу Хафиз нигә өйләнми икән? Көн итеше чибәр, үзе ялгыз, кем кызын соратса да бирерләр иде дип сөйләп торган. Аның үзенең Фәхернисасы бар. Зур кызларын бик байга бирәбез дип күп кайнышлы йортта чиреткәннәр иде. Инде бусын ялгызрак җиргә бирергә исәпли ди. Бөтенләй әйтеп бетермәсә дә, башкыдага берәр зуррак кеше барганда, миңа бирергә уйлары юк түгел кебек. Тел төпләреннән шул сизелә. Фәхернисаның үзенең дә дәрте юк түгел бугай. Минем бер җиңги бар. Әллә нинди ярты акыл, шаркылдык, җиңел холыклы бер нәрсә шунда. Көз җитеп, иген тару ындырга кердеме, ул миңа кыз димләргә тотына. Бер көн шулай ишектән үк шаркылдап көлеп керде дә, кирү белән мине өйләнмисең, әнкәңне киленсез картайтасың дип әрләргә. Я, Хафиз, әллә син хатынлыкка язылдыңмы? Синең ише егетләр уллы кызлы булып бетте инде. Бик күп торсаң дип миңа тагын кыз димләргә кереште. Менә ди, Шаһи картның алма кебек кызы бар. Эшкә дисәң авылда бер. Үзе шундый сылу, шундый зифа. Тиленеке бер кашык суга сал да ют. Ул әшәнчеге, бирнәсе дисәң, әдәм әйтеп әдәм битермәс. Әйтәм бит, өеңә сыймас. Бер көн Кәримәләрдә аулак өй булды. 15ләп кыз бар иде. Төн буенча егет сайладылар. Җамалыйның Фәхернисасы бик уятсыз нәрсә икән. Кемгә кем уены башланып та җитми. Хафиз үземә, Хафизкәем үземә дип синең белән тилерергә тотына. Шулай да бишарага бер дә чыкмадың. Сине янәшә 3 кат салдылар, син өчесендә дә Шаһи кызы Бибиясмага чыктың. Фәхерниса мискинкәй бер дә чыкмагач, моңаеп ук китте. Әйтәсе дә юк, Шаһиның Бибиясмасы белән синең икегезнең чәчләрегез бәйләнгән инде. Аңарчы капкаң белән келәтеңне эшләт тә башкыда җибәр. Шаулатып туйга барырбыз. Безнең әткәйне яучыга җибәрерсең, ул тотынса булмый калмас булыр, бар да булыр, синең күңелең булыр, әнкәңнең килене булыр. Җамалый картның бирергә исәбе юк түгел. Кызы Фәхернисаның да миндә дәрте бар икән.
Шулайын шулайдыр да бит. Минем күңелем ул якка бердә генә тормый шул. Менә ничә ел инде без Биби Асма белән йөрешәбез. Бүтән тирә-якка исмебез таралды. Ничә рәт тотыла яздык. Ел сайын картка яучы җибәрәм. Юк бит, насыйп түгелме? Көне җитмиме? Карт кемне генә яучы итсәм дә кире кайтара. Егетен әйтер хәлем юк дип әйтә. Шулай булса да дип әйтә. Үзе һаман бирми. Мин инде адам алдында хур булырлык егет түгел. Мактанудан булмасын, Худайга шөкер дип әйтәм. Буем, төсем яхшы, бар җирем таза сау. Фәхри малай кебек кылый күз түгел, Бәдри кебек аксак түгел. Эчеп ашап та яманатым чыкканы юк. Әмәләрдә кайбер кунак төшем чырларында бер-икене кагып аласың икән, ансы инде адам булган һәр кемдә булыр. Элгәре алай булмаган бугай. Бу елларда инде берәүгә башкыда җибәрсәң, кызның атасы мәһәр ягын кайгыртса, анасы кайнышлы җир түгелме, кайнанасы усал түгелме дип ширелди башлый. Безнең әле ул ягыда Аллага шөкер. Кайныш дигәннең заты да юк, әнкәй усал кайнана булмас. Ул Алла буйырса, киленкәем дип аркасыннан кагып кына тутар. Белмим шул, никтер бирми инде. Асма белән беренче әйтешүбез әллә нигә бер дә минем исемнән чыкмый. Иген бик артык уңган ел иде. Күршебез Бәдри карчыгының Агыйделгә куя торган күксу тамагында бүтән бер дисәтинә тарысы бар икән. Бишараның бәхтенә каршы, искиткеч килешкән, урны белән шул чаклы узын үскән, җигүле ат керсә дугасын исе белән югалыр. Башы дисәң, тагы буеннан да хайран, әйтерсең, үз авырлыгын күтәрә алмый, бөгелә сыгыла утырган зур чуклар шулай булып салнышып утыралар. Карчык бер үзе барып кыштырдап йөргән булса да, бер дә кимет алмаган. Күз җитеп, аты кыраулар да ешая башлагач, ул тарым әрәм булыр дип куркып, тиз арада урдырып бетерү өчен кәҗә бәрәнен суйган да өмә ясаган. Андый ятим карчыкларга бармый килештереп булмый инде. Шулай да минем эшем бик күп, үз ашлыгымда яланда фәлән дип бер әйтергә, азрак җилкәне кашырга уйлаган идем. Акыллы карчык икән. Кемнәргә әйттең, кемнәр бара дигәнгә каршы, иң элек Асма исемен телгә алды. Шуннан соң мин дә ярар барырмын дигәнемне үзем дә сизми калдым. Якындагы бер айга мал киреп бара. Шуның көлтәсен ташып аласы бар иде. Ул истән чыкты. Очланмаган кибән бар иде. Ул да шул яңгырга каршы очланмый, ябылмый калды. Асма диләр. Биби Асма диләр. Карчыклар иркәм дип аның аркасыннан кагалар, имеш. Күргән егетләр аның йөзенә, зифа буена, аяк атлауына хайран булып сөйлиләр. Йөрәгемдә күптән үк аңар дәрт булса да, моңарчы бер сүз әйтү түгел, юнләп күрә дә алганым юк иде. Карчык Асма да бара дигәч, бүген нидер булыр кебек тоелды. Ул үзе дә мине якын күрәдер. Үзе дә өмәдә мине күрергә өмет итәдер шикелле сизендем. Хатын кыздан 9, ирләрдән 11, барлыгы 20 кеше икән. Өмәдә ир җәмәгате бик начар халык. Бигрәк тә хатын кыз белән бергә булса, алар бер дә юнләп эшләмиләр. Әле дә кызлар барды. Урта буразнаның кыйбла як яртысын алып урырга да тотындылар. Әбзәле һаман арба янында, уракларны башка куеп, кызлар тикшерә, кемнең шәле матур, кемнең бурны томшык,
урагы яңа икәнен сөйләшә, кызлар турында үзләренә ишеттерерлек итеп гайбәтләр, мактаулар ата идек. Фәрхи җиңги түзмәде. Әй, егетләр, сез 11, без 9, без җирнең яртысын алдык. Үз өлешебезне битерсәк, аң булыгыз, сезнекен бер генә дә кистермәбез. Кәҗәгә калсагыз, ятыгызга көч килмәсен дип кычкырды. Менә адәм хурлыгы, үзебез ирләр була торып, үзебез тегеләрдән 2 урак артык була торып, кызлар чаклы эшли алмаганбыз. Безнең алын чыгарга 1 сажын бар әле. Алар үзләренекен битергәннәр дә, безгә карап шаркылдашып көлеп торалар. Кыюрак киленнәрдән берсе: "Кәҗи, булар кайсы авыл кәҗәләре" дип безне мыскылларга тотынды. Берничәсе тагы ныграк әрләндерү өчен безнең янга килеп булышырга әйтә башлады. Мин түзмәдем, шул як буразнага якын иптәшкә: "Кертмә шуларны, аякларын бастырма безнең якка" дип кычкырдым. Без дә кызып тотынып, 1-2 минутта алынны юк итеп ташладык. Ни дияргә белмим инде. Күңелемдә булганмы? Үзем шуны эзләгәнменме? Әллә Худай үзе туры китергәнме? Ни булса да бар. Мин урагымны атып бәреп, таллык эшенә барып кергән генә идем. Искәрмәстән алдымда бер зифа буй күрдем. Ул да Әсма булып чыкты. Тагы кызуладым, тагы омтылдым да, шул зифа буйны тутып ала язып, артыннан: "Әсма, Әсма, мин сине яратам" дип кычкырып җибәрдем. Ул ахры кочаклап үбәргә итә дип уйлагандыр. Артыннан җитә башлаганымны күрде дә, кыр кәҗәсе кебек сикереп янымнан юк булды. Мин яңадан аңар "Сине яратам" дигәнмендер ахры. Шуңа каршы аның да үзенең көмеш тавышы белән "Мин дә" дигәнен генә ишетеп калдым. Миңа шуннан артыгы кирәкми дә иде. Шул көннән алып без аның белән йөришә башладык. 3 ел буена аңардан алган чигүле кул яулыкларның санын гына да бер Худай үзе белсен инде. Егет сайлау уенында мине 3 кат салганнар. Мин өчесендә дә Әсмага чыкканмын. Фәрхи җиңги, сезнең чәчләрегез бәйләнгән диде. Мин үзем дә ичимнән нидер сизәм. Худай кушса, бергә булырбыз әле дип өметләнә идем. Тик әнкәйне ризалату гына авыр иде. Ул инде ярыйсы ук картайды да. Ахырсы аның кайнана булып түрдә утырасы, килен рәхәте күрәсе бик килә торгандыр. Моны турыдан-туры әйтеп бетермәсә дә, сүз җае белән бик нык китереп чыгара. Анага бер булганга, миңа солдат куркынычы юк иде. Минем кебек ялгызлар 17ләре керер-кермәс өйләнә башлый. Әнә миңа яшьтәш Намаҗан гыйлаҗының тиздән атка йөри башларлык малае да бар инде. Аталары булган егетләрнең үзләреннән сорап тормыйлар. Көне килсә, тоталар да бер төшкә башкыда җибәрәләр. Сизми дә каласың, дулашып туй җитә. Ә мин үзем хуҗа. Без әнкәй белән булай да бик тату торабыз. Ул минем белән киңәшсез кыл да кымылдатмый. Шулай булса да, хәл мөшкилләште инде. Әнкәйнең картаюы да бар. Ул күңеленнән рәнҗидер. Минем кебекләр түр башында килен хезмәте күреп утыра. Мин әле һаман утын кертеп, идән юып йөрим ди торгандыр. Агай-инеләрдән дә яхшы түгел. Яшым 20ләрне үтеп, һаман өйләнмәгәч, алар минем өчен кызарып, гәрләнеп йөриләр бугай. Дошманнар да үземнең артымда: "Хафиз бик өйләнер иде дә, аңар дигән кыз тумаган" ди. Анасының карнында ди әле.
Хафизга тагы 20 ел көтәсе бар дияле, дип көләләр икән. Ни булса шул булыр. Күбен көттем, азына чыдарга кирәк. 1 елга куян тиресе дә түзә ди. Киләсе көзгә шикле сабыр итим. Тагы яучының бик майлы авызын җибәреп карармын. Анда да булмаса, белмим инде. Минем бәхет өмәдән китте. Биби Асма белән йөреше башлавыбызда өмәдә булган иде, Ходай кушкач, эшнең ахыры да шунда килеп чыкты. Менә пишән җитте. Картлар без пишән өстендә ураза тоттык дип сөйлиләр иде. Әллә ни түгел икән, менә без дә пишәнен дә җимереп барабыз. Тәңрегә дә мактанудан булмасын, тик гөнаһлы булганыбыз юк әле. Бу ел корырак корысын. Шулай да язгы ташкын шәп булып, тугайда су узак яткангамы пишән ярыйсы килеште. Минем бәхеткә каршыдыр инде. Биби Асманың атасы Шаһи бабай Ханбикә тугайындагы пишәнлеген чабарга өмә иткән. Эш бик тыгыз. Пишәннең яртысы чабылмаган. Әнә анда инде киң арыш басуы, бөтенләй диярлек алтын сары булып дулкынланып утыра. Урагыңны ал да бүгеннән беләк сызганып урырга тотын. Менә күрерсең, пишәнне чабып, кибән куярга өлгерә дә алмассың, гөрләп арыш урагына йөри башларлар. Эш бу чикле тыгылып килгән елларда кешегә өмәгә йөрү түгел, үз эшең өчен дә бер үзең 40-ка ярылырга җитәсең. Шулай булса да, Шаһи бабайның өмәсендә 12ләп чалгы булды. Ул авылыбызның әйбәт картларыннан. Аның Ибракайын солдатка алдылар. Эш кулы ялгыз калды. Җитмәсә тагы пишән алдыннан гына менә дигән 2 алашасын урлап киттеләр. Карап туйгысыз маллар иде. Бөтен авыл кызганды үзләрен. Мондый кеше өмә итсә, бик ялгыз булмаганнар сүз кайтарырга килештермиләр инде. Өстәвенә аның әсмәсе дә бар. Егетләр бабайның әйтеп беткәнен дә көтмиләр. Барабыз, барабыз дип атылып торалар. Өмә диләр дә бит. Уразада өмә дигәнеңдә коры сүз генә шул. Бүтән чак булса, иртән майлы белен белән шәйләп, сыйлап узаталар, көндез симез итле үрә илтәләр. Ә уразада нәрсә? Хәер, монда да сәхәрләре шәп булды булуын. Биби Асма хайран уңган бит. Кыз кеше инде, аңар бар да ак булсын, бар да пак булсын, бар да ялтырап торсын. Чәйгә утырсаң, исең китәр. Ашъяулыгын инди. Самавыры алтын кебек. Чынаяк саба дисеңме? Бар да уңган кыз кулы шул. Мин киштән чалгымны чүкеп әзерләп куйган идем. Сәхәр аша бетүгә, яшьрәк егетләр чыктык та, җиңел кулдан 2 арбага 2 атны җигеп ташладык. Рәхәтсең шул сәхәр чаклары. Әллә ничек йөрәкләр киңәеп сулыйлар. Ул арада картлар да эше бетте. 2 арбага төялдек тә, атларны җен кебек дулаттырып, тау артыннан сызылып килгән таң белән бергә авылдан киң яланга чыктык. Таң сандугачлары сайраудан туктамаганнар иде әле. Безне әллә кайдан кая җәелеп яткан киң тугай, чык суы белән инҗидәй ялтырап каршы алды. 12 чалгы алла артлы тезелешеп, тугайны бер әйләнгәч, нуры белән балкылдап кояш та күтәрелде. Җаннар киңәеп үк киттеләр.
Рәхәтсең, валлаһи, шундый чакларда, киң тугайларда күкрәк киреп пешән чабулар. Bütün су буйларын яңгыратып, чалгыңны бер яныйсың, күкрәк киреп бер силтәп җибәрәсең дә, әйтерсең лә, bütün дөньясын җиңеп алдың инде. Көн үтә аяз. Күк әллә кая ерак иде. Иртәнге салкында чабу егетләргә бәйрәм генә булса да, соңгы чәй вакытлары үтү белән кояш исселәтә, кайберәүләрне йомшарта да башлады. Без һаман чабабыз. Биттән, муеннан, аркалардан тир ага, күлмәкләр тәнгә ябышты. Барыбыз да беләкләрне сызганган, изүләрне ике якка айырып җибәргәнбез. Үзара сөйләшү бетте. Бу инде эсселек җиңә башлаган дигән сүз була. Күк йөзендә, Тәңре хакы өчендә бер булыт юк. Төш якынлый. Көн кыза башлый. Кушлар авызларын ачып, елга буйларына төшәләр. Балыклар хәлсезләнеп, камыш төпләренә яталар. Үләннәр әлсерәп башларын иделәр. Әйтерсең, күк йөзе кызган тимергә әйләнде, түбәнәйде дә, без шуның астында калдык. Ул безнең баш өстебездә яндырып, миебезне кайнатып тора. Инде чабу кая, тамырлар куырылды, ирен авыз кипте, тын алсаң, эчкә ялкын керә. Шул чаклы киптек, ай бер генә тамчы су эчәргә яраса. Хәл кереп үк китәр иде. Юк инде, ансы булмас. Бер без түгел, бөтен ил белән шулай. Шаһи картның үзенең дә эсседән күзләре агарган. Ул: "Я балалар, без бит сахардан үк килгән идек, әле дә күп чаптык. Инде кайтабыз дисәгез дә сүзем юк" дигән иде, Кәрим карт бер дә якын килмәде. Нинди кайту әле ул ди. Типсә тимер үзәрдәй 12 егет килеп, бер шубага пешәнне дә бетермәгәч, ул нигә ярый? Көн бераз сүрелгәнче күләгәдә ятарбыз да, кичкә каршы бетереп кайтырбыз. Бу егетләр 2 көн, 2 төн туташтан чаптырсаң да сер бирмәсләр әле ди. Без дә аның ягында булдык. Арба астына, тал араларына киемнәр корып, күләнкә ясадык та сузылып яттык. Көн кызганнан кыза, җир, күк кигәннән кия бара. Әйтерсең, дөньяга җәһәннәмнән бер тишек ачылган да, безне шуның каршысына китереп куйганнар иде. Күләгә корган булсак та, аның да рәте аз иде. Эссе хәлне бетерә, сусауга чыдар хәл юк. Шуның белән башыңны кая куярга белми азап ичендә ятканда, тегеннән Шәяхмәт белән Саткай әллә ниләр дип талаша-талаша сикерешеп тордылар да кулларына чалгыларын алдылар. Булар ни кутыра тагы дип, мин дә кояшның кидерүенә карамыйча яланбаш торып алар янына бардым. Кызык бу 2 егетнең хәле. Әптирәш картның майбәдәрен Шәяхмәт алырга йөргән. Сафа карташа сүз салдырып бирергә чамаларын да белгән, тик мәһәр турында килешә алмый гына торалар икән. Әптирәш бер калын бишмәт, бер кадак чәй, ярты пот бал арттырырга сорый. Буларның шуңар күнәселәре килми икән. Саткай каяндыр шуны ишеткән дә, Хәйрулла картны башкадага җибәреп, ни сораса шуны сал. Күпме салсаң да сал, тик майбәдәрне ычкындырма дигән. Хәйрулла барганда, Әптирәшнең сораганыннан артык биргән. Шунда ук 25 тәңкә акча чыгарып салып, кыз бүләгендә алып кайткан. Шәяхмәт хатынсыз калмады. Майбәдәр булмаса, аңардан да шәбрәк гыйльми нурны алды. Шулай да егет ул җиңелүнең гарьлеген гомергә оныта алмады.
Менә ничә ел инде алар кая гына барсалар да, бер-берсенә аяк чалалар. Әле бүген дә әллә нидән сүз китеп, Шәяхмәт Саткайны хурлый башлаган. Азакка әйләнгәндә малайның маңкалары акты, тагы бер-ике атларга булса, аяктан егыла иде дип көлгән. Саткай сикереп торганда, Мин кояш батканчы, чалгымны кулымнан төшермәскә магу, дип кычкырган. Ул бик гайрәтләнгәндә, шулай русча сүзләр кыстырырга ярата. Шуннан телгә килешкәннәр. Кеше үртәүдән кызык табучы Вәликәй, булмас, дип майга ут төртә башлаган. Без турып баргач кызыштылар. Шәяхмәт, сине 100 сажин калдырып килмәсәм, исмем Шәяхмәт булмасын, дип күкрәк какты. Аңар каршы тегесе, мине 2 адым уза алсаң, туратымны үзем нукталап кулыңа тоттырам, дип зур йодрыгы белән тәгәрмәчкә шундый каты сукты инде, агай. Арба урыныннан кузгалды. Аңар сөялгән чалгы ауды, кырылган күләнкә җимерелде. Аның астында йоклаучылар бу ни дип күзләрен тырный-тырный урыннарыннан калыктылар. Кояш тыннарны кура. Бүтән тән эреп, тир булып агып китәргә баргандай тоела иде. Без яңадан күләнкәләргә кердек. Шәяхмәт белән Саткай шаң-шың китереп, берәр генә рәт чалгыларын яныдылар да, гайрәт белән силти-силти чабып киттеләр. Шубагада Саткай үскә чыккан иде. Ул алдан төште. Шаһи карт, балалар, көн бик аяусыз иссе, үзегез уразаларсыз, янарсыз, юкка кызмагыз дисә дә, файда булмады, киттеләр. Көчләре, чабарга осталыклары бер тигезрәктер. Тик Саткайның чалгысы бераз көйсез иде. Мин аны янар дип бик курыктым. 70 сажиннар бер-берсеннән күп калышмый бардылар. Саткай ахырсы хәл җыя баргандыр. Булын уртасындагы зур таллыкларны үткәч, кызыл уй төште. Тагы бераз баргач, алдагының артыннан җитеп, юл бир дип кычкырган күрәсең. Бер-берсен тапташырдай булып бераз каулаштылар да ахыры. Шәяхмәт чыдый алмады, Саткайга алымны бирде. Булынның аргы читенә чыккач, ул инде бөтенләй туктады. Янармын дип курыктым ди. Саткай сүзен итте, тукталмады. Ул бик гаршән нәрсә. Үз дигәне булмаса, җир ярылса, җир астына керә торган егет. Безгә башта уен иде. Шәяхмәт теге башта егылып калгач, борчыла башладык. Башкалар да уянды. Шаһи карт, ай яшьлек, юләрлек, нигә юк белән үзеңне харап итәргә дип егетләрне шелтәли башлады. Шулай да егет әйткән сүзен аяк астына салмады. Бер дә арамаган кеше кебек яңадан урап арба янына килеп җитте. Аның күзләре күрми. Теле күрмәкләнгән иде ахыры. Килеп тә җитте, киң иттереп актык дигәндәй бер селтәде, шуның белән чалгысы бер якка китте, үзе арба тәртәсенә егылып та төште. Без аны сырып алдык. Йөзе буылып кара кигән. Бүтән тәнендә тир ага. Теле чак сөйли иде. Су, янам, үләм, диде. Су китердек. Эчәрме дип уйлаган идек. Нык егет икән, эчмәде. Җиңен юешләтеп, ирненә куйды да шуның белән йөзен каплады. Сулы чүпрәк бераз җиңеләйтте ахры. Безгә берәм-берәм карады да, әллә нинди авыру тавыш белән: "Берәрегез белмиме? Миңа су керергә ярамас микән?" дип сорады. Арада гыйлемрәк кеше Фаттах карт бар иде. "Инде ул туган", диде. "Яравын ярамый ул", диде. "Мин", диде, "хәзрәтләрдән ишеткәнем бар", диде. "Суга керсәң, ураза ачыла", дип әйтеп әйтәләр, диде. "Шулай да", диде, "бик авырыйсың", диде, "керсәң дә ярар. Җан газиз, Алла кичерер, ахырдан", диде, "60 көн каза кылырсың", диде. Без аны суга якынрак китердек тә,
астына яңа гына чапкан пишән түшәп, өстенә күләнкәлек ясадык. Чүпрәкне яңадан яңа сулап, йөзенә, күкрәгенә каплый тордык. Суга кермәде. Үзенең теле начар, сулышы тигезсез иде. Шаһи карт бик куркынды булса кирәк. Монда бик эссе булыр. Игә кайтсын. Анда безнең кар базы бар. Шунда чыпта җәярләр дә төшереп яткырырлар диде. Якында гына кигәүннәрдән үзен кая куярга белми дулап, арканына уралып, дүрт аягы бергә килеп беткән соры бия бар икән. Шуны тиз генә җиктек тә Әсманың энесе белән кайтарып җибәрдек. Көн кызганнан кыза бара. Без кояштан, сусаудан көеп, һаман арба асларында әлсерәп ятабыз. Агыйделнең югары башыннан йомшак мамык төсле аппак бер булут күтәрелде. Әнә тагын берсе, икенчесе, өченчесе, менә бер артлы күтәрелә торган шул ак булытлар, аналары янына җыелган аккыш балалары кебек, теге иңелек күренгәннең янына җыела, аңар кушыла башладылар. Бер самавар кайнап чыгарлык та вакыт үтмәгәндер. Алар тамам бергә оештылар да, калын катлаулар ясап, яварга шашлы күгелҗем кара төскә керделәр. Җил исте. Болытлар безгә таба кузгалдылар да, эсседән кигән киң болынны талгын күләгәләре белән рәхәтләндереп, бик аз гына сибәләп, кара урманга таба үттеләр. Без болыт күрү белән ояларыбыздан чыккан идек. Сибәли башлагач та, аның тамчыларына күкрәк ачып, үләндә аунадык. Аны мең рәхмәтләр белән узатып калдык. Бер якта кояш, икенче якта булыт. Шулай аяз яңгыр булды. Аз сибәләде. Шулай да яхшы булды. Көн сүрелде. Безгә тамам хәл киреп, егетләр берәм-берәм терелә башладылар. Кемдер яңа йокыдан уянган, әле бөтенләй ачылып җитмәгән тавышы белән озын көйгә салып, Агыйделкәй алкын, суы салкын, дулкыннары кага салларга дип сузды. Кемдер, кая, көн бик сүрелде, азрак капкалык та чаба башларбыз дигән иде. Ул ураза икәнне оныткан күрәсең. Гыйлаҗи, ашыйсың килдеме? Мә икмәк белән катык дип аңардан көлештеләр. Бу Гыйлаҗи дигәнең эт нәрсә берүк. Балта тутып, сәнәк эшләргә кулыннан килми. Чалга алса, адәм уңаена бара алмый. Илләмәгәр тел дигәндә, авызына иблис төкергән инде. Яңгырдан соң 2 буй барып килгәч, азрак тыналыйк дип Идел ярына тезелешеп утырган гына идек. Кәрим картка бөтенләй бер кирәкле нәрсә сөйләгән кеше төсле: Кәрим бабай, бу елларда безнең Хафиз бик саргаеп бара бит әле. Ни булды икән бу егеткә? Сез күпне күргән кеше. Берәр дәвасын белмисезме диде. Мин катышмадым. Янымда утырган Шәяхмәт Шаһи картның үзенә дә ишеттерерлек итеп минем колагыма: Шаһи бабай әсмәсен бирсә, көне белән терелер иде дип пышылдады. Минем саргайганым юк. Суксам, иңсәләрен сындырырлык тазалыгым бар. Моны тик сүз булсын дип лыгырдыйлар инде. Шулай да минем ичем нидер сизенгәндәй булды. Күзләремә икенче төс чыккандырмы, бер-ике иптәш: Карагыз, карагыз, Хафизгә ни булды? Күзләре белән йота бит үзегезне диештеләр.
Мин һаман дәшмәдем. Теге Гыйлаҗи тагы башлап: "Шаһи бабай, берәү, икәү, өчәү, дүртәү дип 300-ны санаганчы, өстемдәге кием белән Иделнең әнә шул киң җиреннән аша йөзеп чыксам, Әсманы бирәсеңме?" диде. Гыйлаҗиның андый сүзе кирәк кайчанда була инде. Карт ачуланмады. Тик шаярыпмы, әллә үзе дә сизмичә, әллә язмышына каршы агарынып, аягына басты да, ят бер тавыш белән: "Әсма да әсма сезгә. Бер әсманы ничәгезгә бирим? Менә Кәрим карт белән ярышыгыз. Икәйләнгәнче, аны кайсыгыз җир буе калдырса, Әсма шуныкы" диде. Кемдер: "Чынмы, бирәсеңме?" дип кычкырды. Мин ни эшләгәнемне аңламыйча сикереп тордым да, бабайның кулыннан барып туттым. "Сүзеңнән кайтмыйсыңмы? Бирәсеңме?" Карт каушады. Уеннан уймак чыгарым сизенде булса кирәк. Бераз чигенде, бераз агарынды, шулай да киреләнмәде. "Әйткән сүз аткан ук дигән борынгылар. Ал чалгыңны" диде. Кәрим карт үз гомерендә һичбер чалгыга алын бирмәде диләр. Бездән ерак түгел бүре баткан байлары бар. Шулар элегрәк заманда ел сайын пешән чабарга көнлек чыгара. Монда тирә-якның көчле ирләреннән, шәп егетләреннән 100 кеше була торган иде ди. Башкаларга көнлек хакы 50 тиен, 1 тәңкә бирсәләр, алдан төшеп шәп барыр. Күп чаптырыр өчен Кәримне көненә 2 сум белән алдыралар. Аны кунак кебек кадерләп йөртәләр икән. Аңар инде байтак еллар үткән. Ул чакта таза имәндәй ир булган Кәримнең инде сакалына шал кергән. Картлык үзен күрсәтә башлаган. Шулай да ул әле һаман бездә беренче осталардан санала. Тирә-якта кемнең дә булса, аны җиңгәне ишетелми. "Шаһи бабай, әйткән сүз аткан ук" дигән борынгылар "ал чалгыңны" дип кычкыргач, иптәшләр мине сырып алды. Кайберләре мыек астыннан: "Кем белән ярыша, бу бичара" дигән мыскыл көлү белән елмаялар. Берсе: "Жүләр булма, сине уздыргач, Кәрим буламыни ул" ди. Мин берсенә дә карамадым. Колагым сүз ишетми, күз алдым караңгылана бара иде. Карт үзе белән яшьтәш булып, уртасы 1.50 генә калган чалгысын төндәк башына сабы белән кадады. Шаң-шоң китереп, 1-2 янып җибәрде. Әллә нинди каушаулы тавыш белән: "Ай, егетләр, мәдәт, я Ходай" дип бөтен су буен яңгыратып аваз салды да, киң Идел болынының билгә җиткән яшел үләне эченнән, әйтерсең, үзеннән үзе йөзеп китте. Мин дә каушап, калтырап, чалгымны яныдым, алагымны оек кунычына тыктым да картның артыннан төштем. Башкалар Иделнең текә яры өстендә безнең булын буйлап ярышканны карап тора калдылар. Бер әйләнгәнче карттан бер калышмый бардым. Каһарман Кәрим картайганмы? Әллә хафиздагы көч 1000 Кәримнәрне таптап узарлык зурмы? Ни дә булса бардыр. Яңадан Идел ярына килеп, икенче әйләнүгә кергәндә, карт йомшара, мин аның үкчәсенә басарга якынлый бара идем инде. Болынның урталыгына җиткәч, киерелеп, 1-2 селтәдем дә, картның аяк яныннан кырып алып: "Исәләсен, кал артка" дип тавыш бирдем. Карт ил җиңелергә теләмәде. Актык көче белән тагы берничә омтылып карады. Юк инде, ни эшләсә дә ул җиңелергә тиеш иде. Тагы киерелдем, тагы киң селтәп, картның аяк яныннан кырып алдым да, үзен таптап юк итәргә баргандай бер тавыш белән: "Ташла чалгыңны, бир миңа юл" дип кычкырдым. Шул тавышым үземә тагы гайрәт бирде. Кан тамырларым тулды, көчем тәнемә сыймый башлады. Атаклы Кәримнең
Бу гайратымнан күкрәге тарайды булырга кирәк. Егет икәнсең инем диде дә, миңа алымны бирде. Картка карамадым. Аның минем артымнан киләме, юкмы икәнен дә белмәдем. Кан тамырларым тулып таша, чалгы бер селтәүдә дөньяны кырып төшерердәй бер гайрат белән ала иде. Тирә-якка атаклы Кәрим миннән күз күреме җир артка калып килде. Мине яр башындагы халык шаулап, кулга күтәреп каршы алды. Шаһи бабай ир ике сөйләмәс дигән иде, сүзендә торды. Инде Худайның кушуыдыр дип, миңа Әсманы бирде. Безнең бәхеткә игеннәр яхшы үсте. Юлдаш күл буена чәчкән җир ярым сулым бар иде. Ул да бик уңды. Картның вәгъдәсен алгач та, келәт белән капканы эшләттем. Яшь кара айгырны хәзер өйдә генә асрыйм. Сулы күп, симерсен дим. Билгеле бит, кәләшкә йөрергә шәп ат кирәк. Иген тару җыелып булгач, бөтен авылны шаулатып туй иттек. Җәйне көтмәдем. Мин ялгыз кеше дип, Әсманы кыш көне йортка төшердем. Без бик яхшы торабыз. Бөтен авылда безне мактап сөйлиләр. Әнкәй дә бик шат. Инде закламый бер балабыз да булачак. Кичә төн буена йокламый, Әсма белән шул турыда сөйләшеп яттык. Мин әйтәм, кыз бала булсын да, сиңа охшасын иде дим. Әсма әйтә, ир булсын да, сиңа охшасын иде. Без аңар Тимер Булат дип ат кушар идек ди. Язмыш ни язган булса, шул булыр. Ни генә булса да, саулыгы белән, бәхете белән тусын иде инде. Сез күренекле нәфис сүз остасы Айрат Арслан укуында Галимҗан Ибраһимовның «Табигать балалары» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Тапшыруның тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.